Республикада өлкәннәр 10 көнлеге дәвам итә. 5-нче санлы районара салым инспекциясенең бүлек җитәкчесе Мөнир Шәйдуллин Татарстан радиосының иртәнге турыдан-туры эфирында өлкәннәр белән аралашты. Милекнең төрле формаларына, шулай ук ташламалардан файдаланучыларга салым түләү тәртибе, салым түләүдәге яңалыклар белән таныштырды. Радио тыңлаучы өлкәннәрне җир, фатир, транспорт өчен 2020 елгы салымнарны түләү мәсьәләләре күбрәк кызыксындыра. Кайбер сорауларга җавапларны сезнең игътибарга да тәкъдим итәбез. Мөнир Амирович, хәерле иртә. Ташламалардан файдаланучы кайбер өлкәннәр салым бурычлары булу яки башка аңлашылмаучылыклар сәбәпле субсидияне вакытында ала алмый. Нинди киңәшләр бирер идегез? 2021 елдан Татарстан Республикасының законнарына үзгәрешләр кертү сәбәпле безнең республика бюджетыннан субсидия алучы физик затлар субсидия алганчы үзләренең бурычлары булмау турында хәбәр алырга тиешләр. Әгәр бурычлары булган чакта, әлеге физик затларга субсидия бирү вакытлыча туктатылып тора, һәм инде үзләренең бурычларын түләп, бурычлары биткәннән соң алар әлеге субсидияне, туктатылган субсидияне тулаен күләмдә алачаклар. Шуның өчен субсидия алучы гражданнар субсидия алыр вакыты җиткәнче үзләренең салым өлкәсендә булган бурычларын карасыннар иде. Бурычлары булган чакта аларны тиз арада түләргә кирәк, һәм инде субсидия үз вакытында киләчәк. Әгәр дә субсидия туктатып торылган булса, ул вакытта инде бурычны белеп, аңа квитанция алып түләргә һәм түләгәннән соң әлеге түләнелмәгән субсидияләр сезгә беренче ай өчен җыелып түләнеләчәк. Банкка саклауга акча салганда салым түләргәме дип сораучылар бар. Өлкән яшьтәге кешеләр һәм гомумән барлык физик затлар банкта салган акчалары өчен аннан салым тотылмый. Андый бүгенге көндә закон каралмаган. Һәм әйтергә кирәк, бу өлкәдә салым түләүчеләр салым акчаларын банкка салганнар икән, ул анда җыелган процентлардан гына 1 миллион арткан чакта 13% салым тотыла. Монда инде менә бу килгән керемнән салым тотылу каралган. Моны банк үзе башкара, физик затларга салым инспекциясына барып декларация тутырырга кирәк түгел. Һәм инде бу салынган акчадан түгел, җыелган процентлардан гына салым алу каралган. Узган ел өчен салымны кайчанга кадәр түләп бетерергә кирәк? 2020 ел өчен милек салымнарын түләү вакыты агымдагы 2021 елның 1 декабренә билгеләнгән. Бу өлкәдә салым инспекцияләре үзләренең эшләрен башкара һәм закон буенча әлеге салымнарны һәрбер салым түләүчегә җиткерү түләү вакытына 1 ай җиткәнче җиткерү каралган. Biz bu işlerini başkarıp kilebіз, hem бүгінгі көндә bu iş тулы күләмдә башкарыла. Әйтергә кирәк, әлеге физик затларга салым түләү хәбәрләрен 2 төрле юл белән җибәрәбез. Беренчесе, физик затларның федераль салым хезмәте сайтында шәхси кабинет ачкан чакта аларга әлеге түләү хәбәрләре бары тик электрон рәвештә үзләренең шәхси кабинетларына килә. Кәгазьдә җибәрү каралмаган. Кемнең сайтта безнең Федераль салым хезмәте сайтында шәхси кабинеты юк, аларга түләү квитанцияләре, түләү хәбәрләре почта бүлекчәләре аша киләчәк һәм әйтергә кирәк, әлеге безнең хәбәрләр Уфа шәһәреннән махсус үзәктән җиткерелә. Бу махсус шулай эшләнелә, чөнки без электрон рәвештә әлеге хәбәрләрне аларга җибкереп, анда махсус безнең үзәк урнаштырылган, махсус җиһазлары бар. Алар бездән алган хәбәрне кәгазьгә бастырып, конвертларга салып, һәрбер салым түләүчегә почта бүлекчәләре аша җиткерәләр. Biz әлеге хәбәрләрне алганнан соң аны ачып карап, андагы хәбәрләрне укып, безнең исем бәтеркәгә милекне раслап, әлеге салымнарны үз вакытында 1 декабрь хәтле түләргә тиешбез. Шуны истәп әйтергә кирәк, әлеге кәгазьләр алганда, ул хәбәрләрдә түләү квитанцияләре җибәрү каралмаган, чөнки бүгенге көндә уңайлы түләү юллары бар. Әлеге безнең салым хәбәрләрендә анда безнең QR кодлар һәм штрих кодлар урнаштырылган һәрбер салым буенча. Әлеге кодларда электрон рәвештә салым түләүченең салымнары язылган һәм түләгәндә бу бик җайлы сканер аша гына үткәреп, әлеге түләүләрне башкарырга була. Без инде түләгәндә әлеге салымнарны теләсә кайсы банклар аша, почта бүлекчәләре аша түли алабыз. Һәм иң җайлысы бу инде физик затларның шәхси кабинеты булса, әлеге шәхси кабинеттан түләү мөмкинлеге каралган. Шулай ук инде без идән чыкмыйча гына әлеге түләүләрне менә безнең онлайн банкларыбыз бар, телефоннар аша кулланабыз, гаджетлар аша, алар аша түләү мөмкинлеге дә каралган. Бусы тагы да уңайлы юл, чөнки монда инде
banklарга бармыйча гына, идән чыкмыйча гына, вакыт сарыф итмичә, тиз арада үзебезнең салымнарны түләү мөмкинлеге каралган. Интернетта шәхси кабинетлары булмаучылар салымны ничек түли ала? Безнең әлеге түләү хәбәрләре октябрь аенда тулайым һәрбер салым түләүчегә килеп җитәчәк. Чөнки бер ай алдан без җиткерәчәкбез аларга. Без инде электрон рәвештә барлык түләүчегә җиткердек. Бүгенге көндә кәгазьдә җибәрү каралган һәм әгәр дә инде октябрь ае беткәнче салым түләүчегә хәбәр килми икән, ул вакытта салым түләүче салым инспекциясенә мөрәҗәгать итә ала. Бу очракта теләсә кайсы салым инспекциясенә мөрәҗәгать итәргә була. Һәм үзеңә тиешле салым бармы икәнен исәпләүне белергә мөмкин, әлеге шалтыратканнан соң, җавап алганнан соң белергә була. Салым түләгәндә инде без һәрбер түләүчегә дә салым түләүчегә җиткерәбез, ләкин монда искәрмәләр бар. Бу инде беренче кәгазьдә килми. Кемнең шәхси кабинеты бар, электрон рәвештә җибәрәбез, аларга кәгазьдә килми. Әгәр дә инде ташламалары булган физик затларга салым исәпләнмәгән икән, аларга килмәячәк. Һәм кемгә еллык исәпләнгән салым 5 сумнан азрак күләмдә исәпләнгән, аларга быел җибәрмәячәкбез салым түләү хәбәрләрен. Әлеге салым түләү киләсе елга җибәреләчәк, 2 елныкын бергә кушып, һәм аның түләү вакыты булачак 100 сумнан артканнан соң инде киләсе елның 1 декабрендә булачак. Монда пеня исәпләнү каралмаган, чөнки без 2 еллык сумманы бер түләү вакытына билгеләп җиткерәчәкбез. Мөнир Амирович, салым түләмичә калып буламы? Аны кем контрольдә тота? Алай кытыла алмый, чөнки безнең бүгенге көндә законга үзгәрешләр кертелде һәм әгәр дә салым түләүче исемендә милек бар икән һәм аңа салым түләү килмәде икән, бу очракта салым түләүче үзе салым инспекциясенә мөрәҗәгать итәргә бурычлы. Ул үзенең милеге теркәү турында документны алып килеп, безгә язма рәвештә хәбәр бирергә тиеш, һәм без инде теркәү оешмаларына хәбәр итеп, алар белән элемтәгә кереп, ни өчен безгә хәбәр килмәгән, ни өчен салым исәпләнмәгән аңлатып, салым түләүчегә җавап бирәчәкбез. Мондый очраклар бик сирәк була, ләкин булырга мөмкин. Шуңа күрә салым түләүче ул үзе мәҗбүри рәвештә милеге булган очракта салымны түләү турында хәбәр безгә җиткергә тиеш. Әгәр дә инде салым берничә ел исәпләнмәгән булса, салым оешмалары үткән 3 ел өчен салымны исәпләргә тиешләр. Закон шулай рөхсәт итә, һәм инде бу зур чыгым таләп итәргә мөмкин. Шунлыктан һәр ел сайын салым түләүче үзе мөрәҗәгать итсен иде, милеге булган очракта салым исәпләнмәгәндә без аңа аңлатырбыз һәм инде җавап бирәчәкбез. Өлкәннәргә салым түләүдәге ташламаларга да тукталсагыз иде. Милек салымнарын түләгәндә безнең азат ителүче категория физик затлар бар. Булар иң беренче рәттә пенсия яшендәге кешеләр. Һәм безнең бер яңа төшенчә бар, пенсия алдындагы яшьтәге кешеләргә дә шулай ук ташламалар каралган. Ташламаларга килгәндә милек салымында безнең пенсионерлар һәм пенсия алдындагы яшьтәге физик затлар бер йортка, шуңа өстәп бер фатир яшәү бүлмәгә, шуңа өстәп бер гараж яисә машина урынына һәм 6 сотый җиргә салым түләмиләр, ягъни алардан азат ителәләр. Азат ителү өчен салым түләүчегә салым инспекциясенә барып гаризалар язырга кирәк түгел, чөнки безгә пенсия фонды әлеге хәбәрне электрон рәвештә җиткерә. Без алардан алган хәбәр нигезендә әлеге физик затларга ташламаларны билгелибез. Әгәр дә берәр сәбәп аркасында пенсионерларга салым түләргә килгән икән, ул вакытта үзенең пенсия документын алып безгә мөрәҗәгать итәргә була, һәм без ул вакытта салымны яңадан исәпләячәкбез һәм салым түләүчегә дөрес сумманы җиткерәчәкбез. Өлкәннәр салым буенча сораулар туса кая мөрәҗәгать итә ала? Сораулар булган очракта, мөмкинлек булганда интернеттан безнең федераль салым хезмәте сайтына мөрәҗәгать итәргә була салым өлкәсендәге сораулар буенча. Һәм безнең бик уңайлы телефоныбыз бар, контакт үзәгенең түләүче телефоны, аның номеры 8800 222 222 2 номеры. Әлеге телефонга шалтыратып, тиз арада элемтәгә керергә була һәм алар сезгә тулаем җавап бирәчәкләр. Аерым очракларда инде кирәк булса, сезне үзегез сораган инспекция белән таштырып, сезнең барлык сорауларга да ачык җавап бирәчәкбез. Мөнир Амирович, әңгәмәгез өчен рәхмәт. Сез 5 санлы районара салым инспекциясенең бүлек җитәкчесе Мөнир Шәйдуллин белән әңгәмә карадыгыз.